Исәмісі Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вақты студияда Румел Карамиев иқтибарыңызға бүгінгі программаның төп темалары. Рөстәм Минниханов эшмәкәрләр белән ачыктан-ачык сөйләште. Бизнес вәкилләре нинди проблемалар бурчы Гүзәл Шихапова ачыклады. Яңа автомобиль төзү линиясына старт бирелде. Бүгеннән Шолыда Ford Fiesta моделе җитештереләчәк. Кредит кооперативына 350 мең сум салып, акчаларын югалта. Пенсионер хатын-кыз финанс пирамидасыннан зыян күрде. Бизнес һәм хакимият арасында ачыктан-ачык сөйләшү бүген шәһәрдә эшмәкәрләр съезды беренче тапкыр зур масштабларда узды. Чаллыга Кама инновацион кластерына кергән район һәм шәһәрләрдән эшмәкәрләр җыелды. Чаралар IT паркта иртәнге 9-да башланды, алар әле дәвам итә. Әлеге съезд кысаларында бизнес вәкилләре Рөстәм Минниханов белән очрашты. Бирдә республиканың төрле районнарыннан 70-кә якын сорау каралды. Эшмәкәрләрне нәрсә борчый? Хәбәрчебез материалында. Сорауларны президент вазифаларын башкаручы үзе сайлап алды. Аларның барысына да диярлек шундук җаваплар бирелде. Чаллыдагы инвестор Кама елгасында җыелучы ләмне эшкәртергә тели. Теләкте, эшчеләр дә кирәкле җайланмалар да бар. Иң мөһиме шул рәвешле шәһәрдәге экологик проблеманы чишәргә мөмкин булачак. Әмма оешма урнашкан Кама поселогына юл гына юк. Эшмәкәр августка кадәр 2 чакрым юлны транспорт үтә алырлык итеп төзәтүләрен сорый. Ел сайын 35 мең тонна ләмне эшкәртәчәкбез. Без юлларны бераз үзебезнең төзелеш материаллары белән төзекләндерергә тырыштык инде. Шулай да асфальт салсак яхшы булыр иде. Если это производство реально нужное, Әгәр бу җитештерү чыннан да кирәк икән, димәк шәһәр җитәкчесе белән бу сорауны яңадан карагыз. Августка кадәр берәр ничек җайларга кирәк, соңрак баегач асфальт җәерсез. Берничә Чаллы эшмәкәре җир сорап мөрәҗәгать итте. Эшмәкәрләрнең берсе кибет салган очракта янына скверда ясаячакмын дип вәгъдә итте. Рөстәм Минниханов әлеге тәкъдимне уңай бәяләде. Кибетне ачырга үзем дә киләм дип ышандырды. Ә менә икенче эшмәкәр 45-нче мәхәлләдә уку үзәге ачыр өчен җир алырмы? Сорау әлегә ачык килеш калды. Все, кто участвует в последних аукционах, Аукционда катнашучылар берсе дә планда рөхсәт кәгазе дә алмады. Мин законсыз җирләр белән көрәш барганын аңлыйм, әмма моңа карап башка эшмәкәрләр зыян күрә. мы должны вовремя рассмотреть. Без вакытында карап рөхсәт кәгазе бирергә я сәбәпләрен аңлатып каршы килергә тиеш. Әгәр карар белән риза булмасагыз, судка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Авыл хуҗалыгына ярдәм кысаларында субсидия җир булган очракта гына бирелә. Мөслим эшмәкәре кошлар үрчетү белән шөгыльләнә. Инкубатор төзер өчен җир кирәк түгел. Шуңа күрә 400 мең сум күләмендә дәүләт ярдәме ала алмый интегә. субсидии Сигрет тұрып, біргенім бірге бик кирәк дип әйтмәсең. Республика лидеры акчалата ярдәм күрсәтүне муниципалитларга да йөкләде. Алар да читтә калырга тиеш түгел. Шулай ук авыл хуҗалыгы министрына да проблеманы чишү юлларын эзләргә кушты. Гомумән иң күп яңгыраган сораулар авыл хуҗалыгы һәм азык-төлеккә кагылышлы булды. Эшмәкәрләр продукциясе эре сәүдә үзәкләренә үтә алмый. Такая просьба. Без сәүдә үзәкләре һәм эшмәкәрләр белән күзгә-күз карап сөйләшер өчен очрашу оештыруыгызны сорыйбыз. Торговые сети надо собирать. Сәүдә челтәрләре белән эшләргә кирәк, бу җиңел булмаса да проблемаларны хәл итәргә кирәк. Тукай районында танылган фермер Менталип Минниханов продукциясын урнаштыргач та акчасын ала алмый. Бодайны икмәк комбинатына тапшыргач та акчасын ярты ел узгач кына ала. Безгә бит ул икмәкнең акчасы кирәк, шул кредитларны гаситләргә, шул средства химзащиты, шул запчасть, шул, значит, бөтен потребностьны. Без аның белән теге ничә кирәк, ул акчаны теге зарубеждан бүләйтергә җыенмыйбыз. Комбинаттан акча алмыйбыз дип республика башлыгына күп фермер зарланган. Шуңа күрә бу сорауны авыл хуҗалыгы министры үз контролена алды. Югыйсә фермерлар үзебездә җитештерелгән икмәкне якында урнашкан Удмуртиягә тапшыра башларга мөмкиннәр. Экология, машина кую урыннары булдыру, дәүләттән грантлар алу һәм башка темаларга сораулар яңгырады. Гомумән эшмәкәрләр белән ачыктан-ачык сөйләшү квартал сайын уза. Сорауларын биреп өлгермәүчеләр киләчәктә аларны хәл итә алачак. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Рөстәм Минниханов Чаллыда Ford Solar заводында да булды. Биредә ул яңа автомобильләр Ford Fiesta җитештерү линиясын ачу тантанасында катнашты. Предприятияны модернизациялау 4 ел эчендә башкарылды. Моның өчен 400 миллион доллар күләмендә инвестициялар булып бирелде. Россиядә Ford Solar'ның 8 җитештерү мәйданчыгы бар. Аларның икесе Чаллыда урнашкан. Рөстәм Минниханов стратегиясе республикага
doimiy түсте инвестициялар жәлеп ету илдегі қотлаулы иқтисады үшірға қарамастан Татарстанда яңа шетел жетіштіру компаниялары ашыла. Шетел партнерлары Татарстаны инвестицион климат бойынша Россияда ең оңай түбәк деп санай. Күннің бірінші артысында президент вазифаларын вақыттыша башқарушы Алабуға махсус иқтисади зонасында да болды. Бүгін берді бір юлы 2 проект ғамәлге ашырылды. Рүстем Миниханов қатнашында береді Хуктамаки Food Service Алабуға бір тапқыр ярақлы табақ сауыты заводы һәм Хави логистик компаниясы Логопарк ашылды. Распределительный центр Хави Logistics. Поворачиваем ключ. Хави логистик компаниясы 1981 жылдан берлі Европаның 27 илінде эшли. Тағын бір шынды үзек бүгін Алабуға махсус иқтисади зонасында ашылды. Бұл завод Макдональдс шилтерінің стратегик партнеры. Біз бүтін Россия көлемінде мұнды үзеклеріні түзідік шынсын айтырға керек, бердегі үзекні біз бик тез аштық, бұл сифатқа бірнинді зиян да кетірмеді. Көлемлері бойынша бұл заводлар зор болмаса да, әмі олар Макдональдс үшінде, Татарстан поставщиклары үшінде үте әхемиятледі белгілеп өтті Рүстем Миниханов тантана барышында. Мы приветствуем эти проекты. Біз әлгі проектларын құплайбыз, ышаныш көрсеткенлері үшін инвесторларға рахмәтлебіз. Логистика үзегінің ғұмуми мейданы 7000 квадрат метрға яқын. Хуктамаки Food Service Алабуға заводына келгенде елына берді 25,5 мың тонна продукция ішкәртірген ниетлілер. Барлық сауыт сабай қағаздан ғына болашақ. Әлігі мұнда стакандар жетіштіру бойынша 2 линия ішли, 1 линия минутына 150 стакан ясап шығара. Фарида Сабиржанова, Константин Величко, Дмитрий Рачев, Яңалыклар. Шолда қыш итін ішкәрту бойынша Россияда ең зор комплекс түзетшеклер бинаны сала баштадылар енді яңа комплекс болдыруға 2 миллиард сомнан артық ақша инвестициялады. Қазір шолды бройлер құшылық фабрикасында 22 мыңға яқын құшқырт есеплене. Яңа ит ішкәрту комплексі сопқа бастырылу білен тауықлар саны тағында арттырашақлар. Әлегетсек 2017 жылда сопқа басашақ. Бір тәулікте 140 тонна жетіштіріге планлаштырыла. Шулар арасында колбасалар, котлетлар, қыздырып пішіру үшін колбасалар, һәм шулай ук маринатлар, шашлыклар дагы планлаштырыла. Сәуде сәнәгать палатасы Олег Морозов кандидатурасын Татарстан президентлығына кандидат етіп тәқдим етті. Шолы жәмәғатшілігі Морозовтың тәқдимлері республика үсіші үшін файдалы болашақ деп санай. Олар праймерста түрлі өлкәләрдән кандидатлар катнашырга тиеш деген фикердә. Исегезгә төшерәм, республика җәмәгатьчелеге 12 майда президентлыкка праймерста катнашу өчен кандидатлар тәкъдим итә башлыйбыз дип белдерде. Алар үзләренең эшчәнлеген 5 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Татарстан Республикасы илдә президентлыкка алдан сайлауларга җәмәгатьчелек тарафыннан кандидатлар тәкъдим итүче беренче төбәк. Вносится предложение, значит, выдвинуть Морозова Олега Викторовича на праймерисе. Сәүдә һәм сәнәгать палатасының чираттагы утырышында беренче сорау итеп Олег Морозовны президентлыкка кандидатлыкка тәкъдим итүне карадылар. Палата вәкилләре депутат буларак аның Чаллы шәһәре өчен зур эшләү башкаруын ассызыклады. И для КамАЗа, когда КамАЗ өчен катлаулы чор булганда безнең төбәк эшмәкәрләре өчен дә ул зур эшләр башкарды. Ул Сәүдә сәнәгать палатасының киңәйтелгән утырышларында, форумнарында катнашты. Алар экономияны җитештерү, белем бирү һәм башка темаларга уздырылды. Сайлаулар вакытында бөтен халык республика үсеше турында үзләренең тәкъдимнәрен кертә ала. Бу уңайдан праймерис фикерләр алмашу өчен яхшы мәйдан. Олег Морозов Чаллы өчен генә түгел, республика Кама-Аръяга төбәге үсеше өчен җитди эш башкарды дигән фикерләр яңгырады. Восстановлена, приведена. Алабуганың тарихи өлеше торгызылды, тәртипкә салынды. Олег Морозов Алабуга икътисади зонасын ачуда зур өлеш кертте. Ул безнең республика Казан, Чаллы, гомумән Кама-Аръяга проблемаларын белә. Без аның белән яхшы таныш. Депутатның башкарган эшләренә нәтиҗә ясап, Олег Морозовка зур ышанычлар баглыйбыз. Киләчәктә тагын тәкъдимнәр көтәбез дип белдерделәр. Сәүдә сәнәгать палатасы утырышында катнашучылар. Алар бер тавыштан Олег Морозовны президент праймеризына тәкъдим итте. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачев, Яңалыклар. Хәзер башка темаларга. Пенсионер хатын-кыз мошенниклар кармагына эләгә. Кредит кооперативына 350 мең сум салып, акчаларын югалта. Ярты ел элек кредитлау үзәге аңа ир сумманы кайтарырга вәгъдә итә, әмма вакыты килеп җиткәч, финанс компаниясе акчалар юк икәнлеге турында хәбәр итә. А он говорит, хоть в телевидение, хоть в прокуратуру обращайтесь, толку нет никакого.
Кредит кооперативы директоры солонған оқшаны төлөден бош тартқан. Ярты еллык пенсионер кредит кооперативына малосемейкасын сатып кірген оқшасын сола. Зур процентларға шанып үз куллары белән 350 мең сумны илтеп тапшыра. За 2 недели, согласно договору, я написала заявление. Килешү нигезендә 2 атна кала, мин аларга акчаны алырга дип гариза яздым. Акчалар юк диделәр. Хәзер прокуратурага мөрәҗәгать иттем. Шәһәрдәшләрдән шундый гаризалар көн саен кабул ителә дип хәбәр иттеләр Ичке эшләр идарәсендә. Әйтүләренчә, мошенниклар кармагына күбрәк пенсионерлар, тиз ышанучы кешеләр эләгә. Это коротко мы все называем финансовые пирамиды. Кыскача әйтеп кенә әйткәндә, булар барысы да финанс пирамидалары. Җинаять билгеләре булса, әлбәттә, мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше кузгатыла. 10 елга кадәр иректән мәхрүм итү җәзасы каралган. Быел 7 җинаять эше кузгатылды. Прокуратурада хәзер тагын бер шундый очрак карала. Фәридә Сабирҗанова, Гөлназ Хәсәнова, Илнар Харисов. Яңалыклар. Шолы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Созвездие Йолдызлык фестивале җиңүчеләре арасында безнең шәһәрдәшләребез дә бара. Бу Лик балалар бию студиясы, Роман Широких, Абдул Разуев һәм Лея Әхмәтова һәм Илмира Гыйльфанова. Фестиваль быел үзенең 15 еллык юбилеен билгеләп үтә. Рөстәм Миңнеханов җиңүчеләргә махсус стипендия да тапшырды. Республика җитәкчесе Йолдызлыкны илдәге иң яхшы проектларның берсе дип атай. Ул сәләтләрне үстерүгә зур игътибар бирә. Хәзер фестиваль җиңүчеләре Артек лагерында ял итә. Кырымга киткәнче шәһәрдәшләребез белән безнең иҗат төркемендә очрашты. Бу Роман Широкихның «Созвездие Йолдызлык» бәйгесендә яулаган беренче гран-прия. Әлеге җиңүгә егет 10 ел омтыла, шәһәрдәш уңышның сире тырышлыкта икәнен яшерми. Гран-при исә символик бүләккә лаек булды. Мне подарили сертификат на получение именной звезды в созвездии Большой Медведицы. Романның сабакташы Абдул Разуев 10-нчы сыйныфта укый, егет бәйгедә беренче урын алды. Киләчәгендә сәхнә белән бәйләргә тели, моның өчен мөмкинлекләре дә бар. Жюрида утырган профессор Борисов Михаил Борисович минем тавышны ышатып ГИТИСка укырга чакырды. Телевизион фестиваль һәр вакыт Татарстан президенты патронажы астында үтте. Созвездие Йолдызлык яңа талантлар ачырга мөмкинлек бирә. Мин бик шат безнең балаларның җиңү юлына басканнарына. Без шушы конкурска бик нык әзерләндек. Балалар тырыштылар. Мин дә инде, конечно, кайгырулар әз булмады. Репертуар сайланды, бик әйбәт. Алда яшь талантларны яңа үрләр көтә. Ә хәзергә алар көч туплый. Артек лагерендә иҗади сменада ял итәләр. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, яңалыклар. Без егетләргә алга таба да уңышлар телибез. Бу сезгә җиткәнче соңгы мәгълүматыбыз инде. Мин сезнең белән саулашам. Исән-имин буласыз. Это наше клевое лето. Болеем за наших. Делимся впечатлениями. И болтаем до полуночи. Летай. Цифровое телевидение, интернет и домашний телефон всего за 250 рублей в месяц. Подробности 843-7 Күңел радиосы Тукай районы Сабан туена чакыра. Бәйрәмнең кунаклары эстрадыбызның иң үзенчәлекле, кабатланмас тавыш иясе Әлфинә Әсхәмова. Татарстанның от казанган артисты, 90-нчы еллар йолдызы Рамил Миндияр. Һәм күңел алып баручылары. 6 июнь көнне Кызыл Байрак авылында очрашырбыз. Сабан туйның партнеры Кирпеч сервис җаваплылыгы шикле җәмгыять. Камгес Энергострой капиталь төзелеш идарәсе җаваплылыгы шикле җәмгыять. Хөрмәтле шәһәрдәшләр һәм шәһәребез кунаклары, сезне 10 июнь 19 сәгатьтә Сара Садыйкова исемендәге концертлар залына Сабан туе гүзәле 2015 бәйгесе финалы карарга чакырабыз. Ярышчылы шәһәрнең иң гүзәл кызын сайлаячакбыз. Килегез, үкенмәссез.